Республиканы җитәрлек күләмдә шикәр һәм ын белән тәэмин итәргә Татарстан президенты шундый бурыч куйды. Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәсе буенча республикада 2 комиссия төзелде. Аның берсе азык-төлекне, икенчесе азык-төлек булмаган товарларның булуын контрольдә тота. Комиссияләр зур сәүдә челтәрләрендә, Татарстан шәһәрләренең кечкенә кибетләрендә дә атна сайын бәяләрне күзәтеп тора. Республика үзен кирәкле төп ашамлыклар белән тулысынча тәэмин итә. Чаллыда һәм Түбән Камада канализация системалары торбаларын чистарталар. Бу эшкә иң проблемалы участокларда да керештеләр. Чаллыда эшләр автозавод районында алып барыла. Түбән Камада 2 проспект һәм 2 урамда системалар төзекләндерелә. Эшләрне башкаручылардан гаризалар кабул ителә. Подрядчыларны атна ахырына сайлап алалар. Әлеге эшләрне башкарып чыгуга республика бюджетыннан 200 миллион сум акча бүлеп бирелә. Исегезгә төшерәбез, хәзер Казанда Чистай урамындагы коллекторның тузган участогын реконструкция бара. Аны ремонтлау өчен 400 миллион сум акча бүлеп бирелгән инде.